Исәнмесез, җырымның сөючеләр. Сезне Илеш телевидениесендә эшләп килүче чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сәламли. Сезгә алтын көз мизгелендә күтәренке кәефләр теләп, җылы эчтәлекле тәбрикләү хатына күчәбез. Елны авылында туып үскән. Хәзерге вакытта югары йөркидә матур, игелекле гомер кичерүче, сөекле тормыш иптәшем, бала җанлы әтиебез, ягымлы, назлы карт әтиебез, Минигулов Рәфил Фәдис улын истәлекле гомер бәйрәме 60 яше белән ихлас йөрәктән котлыйбыз. Кадерле безгә бүгенге матур юбилей көнендә нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр кебек. Сөеклебез, сиңа иң мөһиме кырыштай нык сәламәтлек телибез. Сау сәламәт булып, киләчәктә безнең белән бергәләп матур алтыннарны Ходай Тәгалә бүләк иткән һәрбер якты көнне күңел күтәренкелеге, шатлык сөенечләр белән каршы алырга язсын. Без сине бик нык яратабыз, хөрмәт итәбез һәм шундый изге җанлы, балалары өчен üzülеп торган, улы йөрәкле, үзенең таләпчәнлеге, үгет нәсихәтләре, киңәшләре белән безне тормышта дөрес юл сайлап, яшәргә өйрәткәне өчен аңа шиксез рәхмәтлебез. Һәм шундый әтиебез белән горурланып яшибез, дип язалар юбилярның балалары. Сөекле кешебез бар гомерен шофер һөнәренә багышлады. Чебеш фабрикасында, торак коммунал хуҗалыгында, арытаба Себер якларында эшләп, хаклы ялга чыкты. Кайда гына, нинди җирләрдә генә эшләсә дә, үз эшен җиренә җиткереп, намус белән башкарды. Бүген лаеклы ялда булса да, кул кушырып утырмый, урожай хуҗалыгында механизатор булып эшләвен дәвам итә. Кадерлем белән бер-беребезне аңлап, барлык тормыш авырлыкларын җиңеп, шатлык куанычларны уртак итеп, 32 ел тату гомер кичерәбез, дип хат юлларын дәвам итә тормыш иптәшегез Альфира ханым. Шул еллар эчендә үз көчебез белән мәхәббәт йорт тергезеп чыктык. 3 балага гомер биреп, һәрберсен яхшы итеп тәрбияләп үстердек. Кызларыбызга күркәм туйлар ясап, олы тормыш юлына чыгардык. Алар бүген безне оныклар белән сөендереп яшиләр. Аллага шөкер. Алдагы көннәрдә дә балаларның бәхетле яшәүләренә бәхетле булып яшәргә язсын. Син һәр чакта булдың күз нурым, син һәр чакта булдың йөрәгем, гомер юлларымда кирәк чакта, син һәр чакта булдың терәгем. Форсаттан файдаланып, нәкъ бүген 3 сентябрь көнне безнең өчен җир йөзендә иң кадерле, иң газиз булган әнкәебез Фәния мәрхәм кызы Минигулованың туган көне, 89 яше тулган көне белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Гомере тынгысыз хезмәттә үткән, бар булмашын гомерен балаларына багышлаган әнкәебезгә тән тазалыгы, җан һәм күңел тынычлыгы, кадерләп үстергән балаларның игелекләрен күреп, оныкларының уңышларына сөйнеп, хәерле, озын гомер кичерүен телибез. Рәхмәт сиңа, әнкәй, барысы өчен дә. Шулай ук зур рәхмәтебезне белдерәбез энекәшебез Робертка, киленебез Ләйсәнгә, әнкәебезне яхшы итеп тәрбия күрсәткәннәре өчен. Кадерле, яраткан тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез, сине ихлас күңелдән 60 яшьлек күркәм юбилеең белән котлыйбыз. Яныбызда шундый сабыр, акыллы, бар якапта уңган, үзенең бар тырышлыгы, булмышы белән безне бәхетле итеп яшәтүче кеше булу белән без шиксез бәхетле. Киләчәктә ныклы сәламәтлек белән, тыныч имин көннәрдә куйган максатларыңа ирешеп, әниебез белән пар канатларыгызны кагып, безне һәр чак шулай сөендереп, терәгебез, таянычыбыз булып, 1000 яшә. Гомерең озын булсын, бәхетләрең булсын гомерлек. Белеп яшә безнең өчен җирдә, син иң изге һәм иң кадерле. Безнең өчен күпме тырышасың, борчыласың гомер эчендә.
Unutmabız seni bir vaqtda. Rəhmət sənə barsı işində. Yaşau mayağı sen bizning işin. Kişiligin bilen örneksin. Min rəhmət bergen tərbiyəngə. Bizning işin her şey keraksin. İxlas tiləklər bilen turmuş iptaşın Alfira, kızların Elena, Eliza, oğlun İlsur, kevlerin Ruslan, İlnur, ınıqların Aliya, İlmira, Emir, Liliya. Hürmetli Rafil Fədisulu, 60 yaşlık yaqtı ömür beremegiz qutlu bulsun. Motor yubillarınız sizge kütülmegen şatlıklar, qonışlı haberler gine alıp gelsin. Gelir günleriniz jır kibek motor, kıyaş kibek yaqtı bulsun. Muzikal күчтәнәш сезнең өчен яңгырый. Исеңдәме җаным синең белән тәүге кабат очрашулар шул мәлдән соң безнең гашыйк җаннар гомерлеккә бергә кавыштылар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Yıllar uza biz senin bilen şuluk күркәм шулuk гашыйклар туры булган безнең мәхәббәткә барча галәм һәр чак шаһитлар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып иминсә газиз балалар. Тырышканда барысын Ходай бирә. Имин генә торсын дөньялар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем